Мартның ішінде Самараның атаклы МТЛ Арена бинасында яшьләр командалары арасында футбол ярышы узды. Шул ярышлар турында Шамил Абыйбагудин үз фикерләре белән уртаклаша. Идел такымы җиңүче. Самарда милли мәдәни үзәкләр каршындагы футбол такымнары арасында бер ай буена ярышлар узды. Әгәр дә һәр милләт бер генә команда тәкъдим иткән булса, татарлар икене куйдылар. Bir komandаны Дуслык җәмгыяте әзерләде, икенчесен Самар өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте. Мөхтәрият үзенең командасына Идел атамасын биргән иде. Оештыручылар да хәйләкәр булып чыктылар. Уеннарның башында ук ике татар командасын ярыштырып, берсе калды. Ул Идел булды. Идел көндәш татарларын 7-1 исәбе белән утып, үзенең зур көрәшкә лаеклыгын аклады. Февральның 7-сендә Идел грузиннарның бик көчле командасы Джорджия белән уйнадылар. Кайнар йөрәкле грузиннарны татар егетләре 9-6 исәбе белән уттылар. Казакларның кайратлары милләттәшләрендә дан казанганы билгеле. Казак җанатарлары тавышыннан зур зал зыңгылдап торды. Татарлар да калышмады. Идел казакларны отты һәм финалга чыкты. Мартның ишендә Самарның МТЛ Арена бинасында кече футбол буенча финал ярышлары узды. Монда инде көчлеләрнең көчлеләре җыелган иде. Татар егетләре яһузиларны 4-0 исәбе белән уттылар. Кыргызларны да җиңеп финалга чыктылар. Финалда Идел такымы казаклар белән очраштылар. Иделлеләр ак киемдә уйнап, күзгә ташланып тордылар. Егетләрнең физик яктан көчле икәннәре күренде. Тренерлары Җәмил Шәрипов үзен гаҗәеп тыныч тотып һәммәсенә төгәл киңәшләрен бирде. Егетләр дә абыйларының күзләренә генә карап тордылар. Татар егетләренең көчлелеге, җитезлеге, һөнәри хәрәкәтләре һәм тупка төгәл тибә белүләре уңышка китерде. Идел такымы җиңде. Бүләкләү тантанасы узгач, мин Самар өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Мирәхмәт Хәлиуллов янына килдем һәм алдагы проектлары белән кызыксындым. Барчасы да план буенча бара. Әле генә яктылыкта егетләр арасында көрәш бәйгесе уздырган идек. Менә хәзер кече футболда зур уңышка ирештек. Җәен волейбол буенча да ярышлар оештырырга исәп. Максатым спорт аша татарның дәрәҗәсен үстерү. Игътибар иткәнсездер, барлык командаларда шуар киемнән, татарлар аппак киемнән. Бу милләтебезнең паклыгын күрсәтә торган бер фрагмент. Аркаларындагы Идел сүзе дә татарлыкны күрсәтүче бер символ. Апрельнең 13-ндә Литвинов исемендәге мәдәният сараенда Габдулла Тукайның туган көненә багышлап балалар фестивале уздырабыз. Казаннан Кәрим Тинчурин исемендәге драма театрын шүрәле спектакле белән чакырдык. Футболда җиңүче булган егетләребезне халык алдында сәхнәгә күтәреп бүләкләр бирәчәкбез. Татарлар асыл егетләребезне күрергә һәм үрнәк алырга тиешләр диде Самар өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Мирәхмәт Хәлиуллов. Сез милли үзәкләрнең футбол командалары катнашкан ярышлар турында Шамил Багудин фикерләрен ишеттегез.